Бал татлы булса да, икмәкне алыштыра алмый, ди татар халык мәкале. Җәмәгать, әле икмәкләп ашар өчен башта аш пешерергә кирәк, ә аш пешерер өчен башта кунагыбызны чакырырга кирәк студиябезгә. Сәлам, дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген кабаттан дип әйтергә кирәк, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Ришат, сәлам. Ассаламу алейкум. Менә бит бер ел узып киткән, ел ярым дисәк тә була инде, ел ярым. Син безгә килгән идең, нәкъ шул ук студиядә, шул ук аш бүлмәсендә басма дигән ризыклар пешергән идең, бик тәмләп ашаган идек, таба алып кайтып киткән идең. Юк, алып кайтмадым, бирмәдегез. Бирмәдем дә? Шаярам, шаярам. Мин точно белән биргәнне. Таба хезмәт итәме сиңа? Әйе. Кукмара табасы. Пешергәнең булдымы берәр нәрсә? Отчет. Әйе, әйе, пешергән булды. Әйе. Ярар. Инде икенче табаны да җиңеп алып кайтып китәргә язсын. Монысы да бәла кирәк әле. Тотабыз. Тукта, тукта. Монысы блинный димсе коймак пешерә торган бит. Шаярам, шаярам. Функционаллары төрле. Тегесендә олырак. Олырак. Так, мондый да кирәк. Җайлап, моның белән кайтып, коймакларны әйләндерергә була. Ришат, хәлләр ничек? Шөкер, Аллаһ шөкер, исән саубыз, сәламәтбез, туганнар исән, үзебез исән сау. Тагын нәрсә кирәк бәхет өчен? Соңгы вакытта, иә, иә. Һәм бу концертлар белән инде мәсьәләләр, концертлар кайсылары күчә башлады, шулай бит. Ну, кызганыч, әйе. Андый теге кәеф төшүләр, кәеф төшенкелеге юкмы? Коллективта менә, үзеңдә? Ну, әлбәттә, барыбыз да борчылабыз. Мин күбрәк коллектив өчен борчылам, чөнки алар барысы да теге көтәләр концерт, ул бит инде булса теге хезмәт хакы бар. Әйе, барысын да төркемне таратасы килми, алар барысы да көтәләр, концертлар кайчан башланыр. Ну, мин дә бер әйбер дә эшли алмыйм шул ук вакытта. Алай бирсә, дөньялар тынычланыр дип уйлыйбыз инде. Әлеге менә Казан концертларыбызны да күчерәбез инде. Кызганыч, кызганыч, бик көттек, әмма дә ләкин сабыр булырга кирәк. Әйе, Казан концертлары инде хәзер ноябрьдән алар күчтеләр гыйнвар аена. Шулай бит. Алла бирсә, гыйнвар аенда яңа еллардан соң, менә бу каникуллардан соң бергәләшеп концертларыңа килеп карарга көтеп калам. Ходай насыйп итсен. Амин, әй, көтеп калам. Узсын инде бу теге авыр заманалар, әле инде аңлашылмый торган вакытлар дип әйтик, менә бу чор үтеп китә торган булсын. Инде борынгылар әйтә бит, бөтен нәрсә дә үтеп китә дип. Кадәр авыр булса да, агым су юлын таба дибез. Менә. Так. Җыр текстлары белән башлап җибәрәбез бүгенге тапшыруыбызны. Ришат, тапшыруның кагыйдәсен син беләсең. Тәмам. Узганында да шулай иде ул, ул әллә үзгәрмәде. Хәзер бер ягы гына бар. Син узганында килгәч, без сиңа рецептны инде күрсәтә идек, менә фотосын күрсәтә идек тә, менә шулай әзерләп бир дип әйтә идек. Хәзер без сиңа аны күрсәтмибез. Без сиңа монда ингредиентларын гына җәеп салабыз. Син шуларга карап, үзең чамалап, так, Булат, нәрсә, нәрсә, нәрсә бу? Белмим, нәрсәдер була монда, ну, нәрсәдер булырга тиештер дип, пешерәсең, кыздырасың да, аннан соң карыйбыз син пешергән ризык белән. Теге фотоны ачып күрсәтәбез бит ахырдан барыбер. Әйе. Безгә рецепт юллаган тамашачыны. Әгәр дә туры килсә, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасы синеке. Юк икән, отык вакытта сиңа җиңелрәк, юк икән, бу табаны без шалт шул рецепт юллаучыга озатабыз. Яисә үзебезгә калдырабыз. Шаяртам. Үзебезгә калганы юк. Аңлашылдымы? Бирем бераз гына авырлашты. Интрига бар. Тегесендә җиңел түгел. Җиңел-җиңел иде. Җиңел иде, анысы авыр түгел иде. Ярар, Ришат, син әзер булсаң, без тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Киттек. Я, Ришат, менә монда бүген пешерергә тиешле ризык өчен, рецепт өчен бөтен ингредиентлар да бар. Шулай гына, мин уйлаган идем монда. Так. Бик күп, бик күп, бик күп ризыклар булыр дип, нәрсәләр, продуктлар юк. Бәрәңге, суган, тукта монда тагын нәрсә бар? Суган, бәрәңге, тавыкның ите, туши дип әйтәбез инде. Әшмәтән. Әшмәтән диләр бе? Шушы шаяртам инде. Сөт бугай ул. Һөт. Һәм су. Бик монда инде су башкортча ничек була? Беләм. Ху. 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 Who are you? Әйе. Ришат, нәрсә пешереп булыр икән менә болардан? Әйдә әле. Ап, менә күз алдына китер, син общагада. Менә Менә шулай берләр бар, сиңа нәрсәдер. Мин беләм, мин нәрсә пешерер идем мондай бер белән. Бер таба, бер таба. Мондый Юка итеп киселгән, юка түгел, нормально киселгән, киселгән бәрәңге. Ул инде суган белән сливочный майда кыздырыла һәм инде шул кыздырылган менә бу шмәтән белән сөтне кушып, сливочный соус ясап, шушы тавыкның авыл тиресен чокып ашап үскән тавыктан шуны вак кына турап, тәмле итеп соус белән ясап, шуңа гуляш ясап, матур итеп шундый кыздырылган бәрәңге өстенә матур бер Мин дә шулай әйтәм. Мин алай синең кебек азапланып тормас, син беләсең мин нишләрем. Мин бәрәңгене алай итеп. Мин бәрәңгене суга салып пешерер идем дә, аннан соң тияр идем, боламык ясар идем, пюре. Боламык ясар идем дә, калганы менә ансы шулай ук синеңчә. Теге ни белән, тавык белән сметананы итеп, бик тәмле чынлап та гуляш килеп чыга. Ну менә кайсысы тәмлерәк булыр? Кызарып, шыгырдап торган кыздырылган бәрәңгеме? Ансы сүздә юк, тәмлерәк, ләкин организм өчен теге файдасы да бар бит, анда холестерин күбрәк диләр. Ну, чын дөресен әйткәндә, мин кыздырган бәрәңгене бик яратам. Ләкин төелеп алай ничектер Бер җыйдыра. 2 километрга күбрәк җигерәбез инде. Әйе, әйе. Кыздырган бәрәңге ашасаң, 2 километрга күбрәк җигерә кирәк, диде Ришат Туфатуллин. Куясың. Так, шулай да. Әйдә, монда бер таба, күрәсең, безгә кастрюль юк. Әгәр дә кастрюль булса, без аны уйлар боламык пешерергә кирәктер дип. Ике таба куерлар иде, әгәр дә бу аерым рецепт булса, чынлап та тавык аерым кыздырылса, бәрәңге аерым кыздырылса, ул ике таба бирәләр иде монда. Монда бер Кукмара табасы, бу үзенә күрә шулай ук подсказка ярдәм итү. Шулай. Димәк, болар барысы да бер табада кызачак, пешәчәк. Нәрсә? Бу сыраматык дигән ризык булачакмы инде, мин аны белмәдем. Исемен пока мин уйламадым, белмим дә, честно, но могу исем уйлап чыгарырга. Бетмесен. Ну, мин әйтеп инде сыраматык. Сыраматык? Әйе, сыраматык. Без шундый белмәгән ризыкка. Нәрсә бу? Сыраматык. Сырама аша, сырама аша. Әйе, менә шулай. Ришат, ничегез? Пешерәбез, нәрсә эшлибез? Я, Ришат. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Карап торып эш бармый. Әйдә үзебезчә. Килеп чыгабыз, чыкмыймы? Менә күз алдына китер, ике студент. Әйе. Общага. Мин дә музыкальный укыдым, син дә музыкальный укыдың, әйе. Күрше бүлмәләрдә яшибез ди. Миңа килгән ди, бәрәңге, сиңа килгән ди, тавык ите. Каяндыр сметана тапканбыз, все. Ашыйсы килә. Ришат, нәрсә эшлибез? Бәрәңге пешерәбез. Бәрәңгедән башларбыз. Миннән бәрәңге, синнән тавык. Калса. Әйе. Әйдә. Әйдә, шулай эшлик. Кыздырабыз. Кыздырабыз менә болар белән, бу чынлап та бик тәмле булачак, әгәр дә без боларны анда салсак. Ну, бераз менә май да кулланырга, сыек май да кулланырга була. Анда зәйтүн мае да бар, гади сыек май да бар. Нәрсә телисең? Зәйтүн мае. Оливковый инде ул. Әйе. Башта табанлык кына кыздырырга кирәк миңа. Кыздырабыз, әйдә, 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 үзебезчә эшлик әле, тәмле итеп. Дөрес буламы, булмыймы? Әйе. Борчылма син. Таба диеп. Ярар. Берәрсенә тапшырырбыз. Кем белә, бәлкем коега атып туры кидерербез, кем белә. Мин кыздыра куйдым. Ришат, син әнә анда пычаклар. Син берәр нәрсә эшли башла. Бездә гадәттә Ришат. Бәлкем коега атып туры кидерербез дим. Шуңа күрә иң беренче суган кыздырып башлыйбыз. Мин шулай эшлим гадәттә. Син ничек? Ну, мин мин гадәттәчә. Син дә шулай эшлисеңме? Әйдә, син суган турый тор, ә мин инде үзебезнең спонсорыбыз турында сүзләремне әйтәсем килә. Җәмәгать, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы, ул инде сез беләсез, вакыт белән сыналган савыт-саба. Үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны җәмәгать сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Хәзер ул инде бик актуаль. Син гомумән интернет аша заказлар ясыйсыңмы? Интернет кибеттә әйберләр аласыңмы? Юк, гомумән. Гомумән, әйе. Ә Кукмарада концерт белән булдыңмы? Әйе, мин Кукмарадан берәр нәрсә кирәк булса, таба савыт булсынмы, пималар кирәк булсынмы, барабыз да алабыз. Әйе, барабыз да, юк, алай түгел. Барып алганчы без башта концерт куябыз. Ул концерт көнне кереп заводка менә. Менә шул әйберләрен, табаларын җыеп чыгабыз, аннан соң концертка китәбез дип. Кстати, магазиннары Кукмарада да бар. Бу инде рәсми кибетләре дип әйтәбез без. Һәм Казанда. Казанда да бар. Казанда да бар кибетләре. Хәзер инде аларның күргән бар. Артты адреслары. Беренче адреслары Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан кибет иде. Аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында кибет ачылды. Аннан соң Мусина урамы 23Б, шулай ук Ленинградский урамы 27 адресы һәм күптән түгел генә әле ачылды ул Царевода. Царевода да магазиннары, кибетләре бар. Шуңа күрә барасыз, менә бик яхшы сыйфатлы, үзе менә пешерә торган табаларны, кәстрүлләрне, казаннарны җыеп кайтасыз. Минем өйдә гел шулар гына. Әле бүген кара төсләр дә туры килгән. Так, бу кызды кебек, Ришат. Мактана кыздыра. Әйдә, син миңа май бирәме? Зәйтүн мае белән кыздырабыз. Баш өсте. Күбрәк салыйк әле, әйдә. Сары май юктыр бит. А? Гыхыймы? Юк. Әнә теге сары май. Без сыек майны сары май дип йөртәбез. А сливочный май ничек була? Ак май. Ак май. Әйе. Ак май бармы? Ак май. Юк, ак май. Ак май. Ак майны ашаган акбай. Шулай. Әйе, күрмичә калдык. Акбай кергән. Монда. Әйдә. Так, агач кашык белән болгатырга кирәк, алсак инде. Бу эслеккә инде ярый монда тимер кашык белән, ләкин агач кашык белән эшләсәң, табагыз озаграк хезмәт итәчәк сезгә. Мин бераз вакыт. Син, әйдә, башта кишер, кишер дим, бәрәңгеме, тавыкмы? Бу иң җайлы рецепт миңа калса, Ришат. Белмим, белмим, Моннан да җайлырак нәрсә була ала икән инде? Алдан кычкырган кәкүкнең башы авырта диләр. Син шулай боҗралап, әйме? Әйдә боҗралап. Әйдә, әйдә, шулай, шулай. Шулаймы? Шулай, шулай булсын. Алай булсын, алай ничектер матуррак, кызыграк килеп чыгачак. Ян, Ришат, безгә бераз гына сөйләп җибәр инде син. Соңгы менә без синең белән күпме күрешмәдек. Гомумән, бу тапшыру кысаларында ел ярым күрешмәдек. Шулай бит, менә һәм инде ул вакытта да безнең пандемия вакытлары иде инде. Теге аннан чыгып килгән вакытлар, аннан соң кире кереп киткән вакытлар дип әйтик, менә соңгы вакытларда да шулайрак булып китте әле. Ситуация дибез. Чыннан да шулай, но Кайларга бардың, ниләр эшләдең, ничә җыр яздырып өлгердең, нинди дуэтлар? Быелны 20-дән артык тормышта үзгәрешләр, нәрсәләр бар? 20-дән артык яңа җыр эшләнде. 20? Әйе, аларның 15-е концерт программасына керде. Гел яңа җырлардан гына концерт программасы тора дисәк тә була. Узган елны мин, узган ел программада гел үземнең элек халык күңеленә кергән, ошаган җырларны гына керткән идем. Ну, яңа җырлар әзрәк иде. Әйе, әйе. Но шулай да бар иде алар. Бер 5-6 яңа җыр бар иде концерт программасында. Шикаять белдермәгәннәрдер бит аның өчен. Тамашачылардан шундый фикерләр килде. Ришат гел иске җырларын гына җырлады, яңа җырлар юк диделәр. Шуннан мин быелны гел яңа җырлар гына җырларга булдым. Һәм безнең концерт программасы ике бүлектән тора. Һәрбер бүлек берешәр сәгать. Һәм инде концерт беткәч, безнең башлана өченче бүлек. Гел иске җырлардан, бары теге элекке җырларны сөрделәр. Шуңа күрә Сорыйлар инде. Әй, тамашачыларга Ата башласам ярыймы? Әкренләп. Ярый, әй. Ярыймы? Әйдә, кыздырып алып шулай иттереп. Ай, тәмле булачак ул. Ә, әле шулай иттереп эшләнә бу фишка инде. Халык уйды да, всё, концерт бетте дисез дә, халык кузгалмый. Без алай түгел, без алай дип уйламадык. Карамалы Гөбәй. Концерт бетте, чыннан да концерт бетте инде. Без Карамалы Гөбәйндә җырламаска булдык быел. Ничә 10 ел сәхнәдә һәм 10 ел буе шул җырны җырлыйм. Быелны җырламаска булдык. Барыбер концертлар бетә, тәмамлана, тамашачылар утыра, бер кая таралмыйлар, инде өченче бүлек башлана. Анда китә инде концерт по заявкам, бөтен җырларны җырлыйбыз. Чыннан да күп җырлар эшләнде, экспериментлар күп эшләдек инде. Но үзәктәгесе теге барыбер алыштыргысыз, үзебезнең традицияләребезгә мин һәрвакытта тугры калам. Шушы халык җырларына, классик әсәрләренә ничектер яңа сулыш өрүне үземнең халкымда зур бурычым дип саныйм. Һәм инде ул минем концертлар бер кайчан төшеп калмый. Быелны менә Илһам абыйның җырларын, Хәмдүнә апаның репертуарыннан җырларны мин репертуардан төшереп калдырмыйм. Безнең төркемдәге менә Алия дигән җырчыбыз, кызыбыз да бар. Ул да инде шундый баянга җырлап, рәхәтләнеп үзебезчә, үзебезнең традицияләрне барыбер онытмыйбыз. Мин аңладым, хәтта менә концерт төгәлләнгәч, өченче өлеше башланганда, син халык сорый берәр җыр әйтәләр сиңа, ай булбулымны җырлар син. Эй! Шолдер баянист җырлап җибәрде. Есть, берәр инде халык җырын сорадылар, әгәр дә син аның сүзләрен хәтерләсәң, ну син халык җырларын күп беләсең, беләсең бит инде. Җырлап бирергә мөмкинсең, шулаймы? Әйе, әйе. Ә ул күпмегә сузылырга мөмкин менә өченче бүлек? Ул күпме бара ала? Бер сәгать. Әле иң күбе тагын бер сәгать концерт беткәч, тагын бер сәгать концерт куябыз. Инде анда безне теге концерт площадкасына куып чыгара башлыйлар. Администраторлар килеп теге ни, Аренда вакытыгыз бетте. Клуб директоры. Сез ди татар артистлары гына гел шулай озак концерт куясыз, әйе, безгә киләләр дә ди, теге сәгать ярым концерт куялар да кайтып китәләр ди. Сез генә 3 сәгать, 4 сәгать концерт куясыз. Зарланасыз. Әйттем безнең халык шундый моңлы дип. Әйе. Безнең халык моңлы, моңлы, моңлы җырларны яраталар. Юк, әгәр дә бит инде яратмасалар, чыгып китерләр, кирәге дә булмас я. Төркемдә тагын ике яңа җырчы алдык быелны. Камал белән Алиядән тыш. Камал инде безнең иң яшь артистыбыз, аңа 13 яшь. 13? Әйе, Сәйлән дигән яшь балалар тапшыруында мин аны күреп калдым һәм инде шунда сүз бирдем. Аларга инде берәр баланы үзем алып, аның белән өстендә эшләп, һәм бүгенге көндә нинди генә концерт площадкасына барсак та, нинди генә шәһәргә барсак та Камалны сорыйлар. Аның 13 яшь булуына карамастан, уже үзенең репертуары бар, үзенең тамашачылары бар. Һәм инде әкрен-әкрен генә шушындый тәҗрибә, сәхнә тәҗрибәсе иң зур мәктәп, миңа калса ул сәхнә, һәм инде ул безнең арада үсә. Мин аның артыннан теге карап нитеп өйрәтеп торам инде, вокал ягыннан, безнең хореографлар аның хореография өстеннән эшли. Әти-әнисе бик шундый тырыш кешеләр бит инде, ярдәм итеп кенә торалар. Менә шушы балага якты киләчәк инде телисе килә, иҗат. Иҗат киләчәге. Әйе. Һәм инде яңа җырчы, шулай ук Ленар Шаймухаметов дигән бик көчле җырчы, профессионал. Минем остазым Мусина Галия Закирова канат астында укыды. Анда инде Ләйсән Смагатов, Филүс Каһиров, Унида, Октябрьскийда. Әйе, Октябрьскийда шул укытучылар чыкты. Менә тагын бер яшь җырчы чыкты. Ул Ленар Шаймухаметов, үзе хоккеист булган элек, хәзер җырлый инде, бик матур җырлый. Бөтен катнашкан конкурсларда бары тик бүгенге көндә беренче урыннар гына алып бара. Менә шушындый яшь сәләтле җырчыларга ярдәм итәсе килә. Инде Аллаһ Тәгалә биргән бит инде сәләтен. Мин аларга теге мөмкинчелек бирәм, күп нәрсә инде аларның үзләренә чыннан да тора. Һәм инде Илдус Садыков дигән бер яшь популяр Нурлат җегете. Әйе, Нурлат җегете. Беләм, беләм аны. Яшьләр бик үлеп яраталар аның җырларын белә. Ул автор башкаручы, бик матур җырлар иҗат итә. Һәм аны да Алла бирсә, менә халыкка күрсәтәбез. Ул җегет белән әйе, мине дә килеп аның ниләр әле сораганы бар, киңәшләр ничек итим икән, шулай икән дип. Бик тырыш егет, акыллы егет, тәрбияле егет, тырыш егет. Уңышлар аңа. Шундый күңелле концерт программасы күп җырчылар дип теге уйлап куймасыннар тамашачылар, концертта алар берешәр генә җыр җырлыйлар. Теге минем концертка килеп, башка концерт карап китте дип уйламасыннар. Но шулай да ничектер булса ярдәм итәсе килә яшь җырчыларга, яшь буын җырчыларга. Алла бирсә җырчы булып китсеннәр. Миннән дә яхшырак җырчы булсыннар. Амин. Амин. Рәхмәт, рәхмәт. Яхшы эш башкарасың. Ну, моны эшләр башкаргач, инде сине сыйламыйча булмый инде бүген. Бра, әйдә тавык кискәнче, менә безнең бәрәңге бераз гына. Ул тавык бик тиз булыр дип уйлыйм мин, чөнки без тавыкны хәзер турыйбыз да. Без менә бәрәңгесен аның кыздырып алабыз. Ришат яратканча, менә Ришат җәмәгать шулай яратам ди кыздырырга. Менә мин дөрес пешерәмме? Юк. Инде, а? Юк. Все, кая, чиләк. Чиләк кая. Шайрак, шайрак, шайрак. Юк, мин шулай кыздыра димим. Дөрес, дөрес, дөрес. Кызып алсын. Бик дөрес. Тәмле була. Насын тавыгын салабыз да монда, турап. Өстенә теге. Менә Просто табан нык итеп кыздырып, майсыз кыздырсаң, ул кызарып теге нитеп чыга. Йо, анасын, анасын былай пешерәсең, май саласың. Алай катырак итергә мөмкин ул. Катырак кызарга мөмкин. Менә болай миңа ошый майда. Ул су, моның бары су юк бит инде бәрәңгенең, чөнки инде ул суда тормады. Суда булса әле ул башкача булыр иде. Ну, син әйбәтрәк беләсең, мин өйрәтмим. Әйе, 9 ел бит инде. Я мин дә бит общагда торган кеше. Шулай торган. Ришат, безнең чыгарылышыбызның да спонсоры бар әле бүген. Җәмәгать, бүгенге тәмле көрәш тапшыруының бүгенге чыгарылышының спонсоры ул да булса Кырымда үстерелгән виноградтан ясалган алкогольсез эчемлек Эмис. Әгәр дә якыннарының сәламәтлеге турында кайгыртасың икән, аларга менә дигән бүләк. Иммунитетны ныгыта, кан басымын нормальләштерә, хәтерне яхшырта һәм тагын бик күп төрле авырулардан да дәвалый. Тулырак 8 800 444 09 37 телефоны буенча. Ришат! Дөрес булмас, мин моны мактап, сөйләп, сине сыйламыйча җибәрсәм бүген. Шундый яхшы эшләр башкарасың инде, шундый яхшы кешене. Әле без синең белән теге бергә быелны бит гастрольгә дә барып кайттык 2 көнгә. Адыгея якларына. Шундый ошады. Шундый шәп, шәп күңелле булды ул. Нәрсә ошады, син бөтен Теге Кавказ халкын безнең татар биюләренә өйрәтеп, аларны татарча сөйләштереп, биетеп, җырлатып, сөйләштереп, татарның кем икәнен күрсәтеп Рәхәт, рәхәтләндек без анда. Шуның өчен Исәнлеккә булсын, әйе. Безнең милләт өчен эчемлек. Эчеп кара әле. Эчкән бармы? Бар бит. Моны хәтта әле бераз гына су белән катыштырып эчсәң дә була, бераз гына нирәк. Артык баллы. Ну, бу җәмәгать нәрсә диләр әле? Каты концентрацияле эчемлек. Кемдер бит инде әйтә, аласын да эчеп бетерәсең, юк, алай тиз генә эчеп бетереп булмый. Аны әзләп-әзләп кенә эчәргә кирәк. Аны хәтта су белән дә катыштырып эчсәң була. Аны озаккарак җитә. Тәмле. Телләрне камаштыра бу. Әй, начар, теге нашарап эчкән күк. Ә? Нашарап эчкән күк түгел. Нашарап? Нәрсә әле ул диярсең? Ягъни, Безгә тавык кирәк. виноградный теге шашлыкка бирәләр бит соус. Ә, әйе, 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 әйе. Виноград түгел, гранатовый. Гранатовый. Гранатовый соусмы, нәрсә була инде? Сладкий соус. Баран дибер. Безгә тавык кирәк. Тавык кирәк, тавык кирәк. Бүгенге ризык пешәр өчен тавык кирәк. А, тавык кирәк. Тавык кирәк, әйе. Әйбәт булды бу. Эчеп бетерергә өйрәнгән. Төбенә хәтле төшергә. Төбенә хәтле төшәбез инде шулай. Кара әле бар бит әле ул. Я, Ришат, тавыкны монда турый торабыз. Ну, шәхси, шәхси мәсьәлә турында сөйләсе килә инде, ничегрәк үзгәрешләр бармы, юкмы? Әлегә юк әле үзгәрешләр. Кстати, Ришатның туена алып барышы таптык бит без. Әйе, теге вакытта менә шул Адыгеяга баргач, анда без теге бик күп аралаштык, бик күп сөйләштек. Без әле экскурсияләргә бергә бардык анда. Әйе. Таулар карап йөрдек, теге матур урыннар анда Адыгеяда. Мин бик карый алмадым, но син карадың инде. Мин карап йөрдем, аны Ришатка китәргә туры килде иртәрәк. Самолет иртәрәк иде. Әйе. Туема алып баручы дип сине чакырам диде. Все, яздырып калдырыйк әле менә монда. Так, Алла что? бирсә, Әйтәм, Алла кайчан бирсә. була? Әйе, Алла бирсә булачак. Бирсә, Алла бирсә. Бу гомердә. Бу тормышта. Монысын озат, әйе, монысын озатабыз сразу. Карап, бара торсын, бу бара торсын әле, әйеме? Бара торсын. Минем уйлавымча, монда беләсең, безнең хәзер уже бәрәңгегә. Әйдә, шунда салабыз әз генә. Рөхсәт салам мин, әйеме? Син үзе рөхсәт сорадым инде, булды. Все, хәзер уже. Соң уже. Миннән дә яхшырак беләсең. 10 ел, Бара торсын. Безгә ләкин моны без әле онытмаса кирәк. 10 ел кухняда һәм инде атказанган Казаннан тәмле көрәш төбәкчесе. исемен бирергә кирәк сиңа. Тозларга борычларга кирәк булачак. Тоз борычын бирсәң әле, тозы да бар, әйе, мин әле тозлыйм, борычлыйм. Әгәр дә, әгәр дә тозы җитмәсә, син гаепле буласың. Ага. Юк, тоз җитмәсә куркыныч түгел әле ул. Артык китсә дим. Артык тозы булса. Әгәр артык китсә, мин гаепле булам. Әй, артык артык китсә, син гаепле булачаксың. Мин борычларга яратам, менә борычлы без бик тәмле була. Мин шул ашарга күнеккән. Мин тәмле Ничек ашыйсың, син ничек Мин ашыйсың? бәрәңге нык яратам. Мин, әйе, тозсызны яратмыйм мин. Күңел белән пешерелгән Бисмилла әйтеп, менә бисмилла. бисмилла, моңлы Моңлы җырлар, җырлы моңлы җырлы ризык яратам мин. Юк, ә менә чынлап та син иң яраткан ризыгың нинди? Менә. Ну, мин нык яратам бәрәңге, әйме, төрле ничек булса да. Соңгы арада нишләптер лосось, форель, Балык. шундый шул ук төрле гарнир белән ярата башладым. Так. Без салып бетерәбез. Бер көнне авылга кайтып килдем. Бар кайнар итә. Әни үзенең пельменнәрен пешергән. Ой, шундый тәмле авыл ипие. Әни пельмени. Әйе, авыл суыннан пешерелгән. Тукта, аның берәр ни бармы ул әни пешерә торган пельменнең берәр рецептурасы? Сереме? Әйе, сере. Күңел белән пешерелгән әйбер. Әйе, әнинең пешергәненең дә тәмлесе юк. Тәмлесе юк, әйе. Кстати, пельмен дигәндә мин күптән пельмен ашаган юк икән. Мин нишләптер соңгы вакытта пельмен минем өчен бер авыр ризык булып санала. Нишләп? Менә белмим. Менә нишләптер ашамыйм да һәм ашыйсы да килми, беләсеңме? Менә ята морозильникта. Юк инде. Әни әйтмешли, безнеке ятып өлгәшми ди. Юк, менә ята чынлап та. Безнең анда Ашаган юк. Әнинең, минем племянниклар, әнинең оныклары бик күп көндә килеп торалар инде. Ха, кунакка аларга тиз генә ул бик җайлы ризык. Ул беләсез, менә Авылның үзенең тегермәне бар. Авыл оны инде. Авылда пешкән йомырка. Бу Карамалы Гобәйдә. Ай, үзебезнең бар абыйның хуҗалыгы бар. Үзебезнең ит, үзебезнең яшелчә, бөтен бәрәңгесе ни, һәм инде авыл суы, авыл һавасы, әни пешергән теге Алай булса. Авыл йомыркасы, тавыклар теге әйткәнемчә тиресендә чүпләп сөләү ашап үскән шундый натураль продукцияләрдән генә пешерелгән. Күрәсең, теге пельменнең камыры теге саргылт булып тора шундый. Шулкадәр тәмле. Шундый матур сөйлисең. Һәм менә әйтәм бит. Әниеңнең исеме ничек? Розалия. Розалия апа. Кайчан кунакка кайтырга була сезгә? Мин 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 уже ул пельменне ашыйсым килә башлады менә. Алла бирсә, җәйге концертлар була. Әйдә әле, чакыр әле, кайтып шул пельменне. Махсус кунак булып ял итәргә чакырам мин сине. Әйдә, әйдә. Мин үзем генә кайтмыйм, безнең гаилә зур. Алла бирсә, бездә урын күп. Безнең балалар кунакка йөрергә яраталар, теге, ну, кунак түгел, ә теге сәяхәт кылырга. Әйе, бездә бик үзебезнең туган якларны. Җәй көне нык матур бездә. Килегез, җәйге концерт көтеп калам. Алла бирсә, Алла бирсә. Әйдә, шулай. Халыкка чыгып күренсәгез дә була, рәхәтләнеп җырлап, Ләйсән белән. Рәхәтләнеп. Әле кызым да җырлатам әле менә. О, менә бит. Менә кызым, әйе, синең тагын берәр җырны җырларга кирәк әле менә. О, синең җырларны җырларга ярата, ни өчен синең җырларың мелодичный. Һәм моңлы. Минем җырлар бик җиңел түгел инде. Шулай да башкарырга рәхәт. Матур җырлар. Булды. Менә шулай әле җырлатачакбыз Алла бирсә. Бер җырыңны җырлаган идем. Бик матур башкаргансыз, әйт, тыңлач сандугачны ишеттем, баянга уйнап. Концертларыңа бәлкем. Әй, Алла бирсә, Алла бирсә. Январь аенда Казанда концертлар. Алып киләм әле мине. Давай, давай. Бергә килергә кирәк. Булды. Җәмәгать, безнең бәрәңге, тавык менә шундый ризык булачак, буймы? Менә шундый, мин әллә нәрсә уйлап чыгара алмадым башканы. Тозладым, борычладым. Бөтен нәрсәне салдым кебек. Беләсең инде, беләсең, нәрсә эшләргә кирәк икән. Бу тәмле ризык булачак, чынлап, менә чынлап. Менә хәзер тавыгы пешсә, аның ите пешәчәк. Дөресрәге, бәрәңгесе пешсә, тавыгы пешеп чыгачак. Без хәзер берникадәр рекламага тукталабыз. Рекламадан соң әле без сиңа бер бирем әзерләп куйдык. Кызыклы бирем монда. Шаярышып, менә шулай бергә күңелле аралашып үтәр алдагы минутларыбыз да бездән аерылмагыз. Ә хәзергә реклама. Дуслар, ТМТВ телеканалда тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Ришат әмәлләгән ниндидер ризык монда пешә. Ну, безнең икебезнең уртак җимеш инде. Иҗат җимеше бүгенге аш бүлмәсендәге иҗат җимеше. Ярар, пешер. Пешеп чыга ул. Нәрсәдер була инде монда, Ришат. Борчылмыйк аның өчен. Үзебез өчен борчылыйк әле. Менә монда 8 буш савыт. Кайдыр тустаган диләр, кайдыр ыстакан диләр, кайдыр, ну, нәрсә, пластик савыт инде бу. Буларның эчендә нәрсәдер бар. Сыекча кебегрәк әйбер. Менә шул тишегеннән алып, иснәмичә эчеп карыйсың да, әйтәсең нәрсә икәнен. Нәрсә? Аннан соң, ә аның астында язылган нәрсә икәнлеге. Язылган. Чырайны сытырга кирәк түгел, куркырга кирәк түгел. Бик агулы әйберләр юктыр дип уйлыйм, чөнки тапшырыбызның режиссер белән мин мөнәсәбәтләрне бик бозмаган идем аның хәтле. Нигә мин куркам? Чөнки мин үзем дә катнашам синең белән. Берсен син, берсен мин, берсен син, берсен мин. Әйдә, Суефа, кем башлый? Давай син. Әйдә. Йо, Суефа, тукта, әйдә. 1, 2, 3. Мин башлыйм, әйме? Ай, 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 ай. Так. Ни тәме юк. Моны аңламадым нәрсә икәнен. Шул тәмсез, менә тәмсез түгел, ә тәмсез, ягъни тәме юк. Бу беләсең, бу бу мәчеләргә, этләргә бирә торган ризык булган инде шундый вискас яисә үтерәм хәзер режиссерны, сценаристны. Яисә белмим. О, ужас, кара. Балыклар ашамлыгы. Аны ярыймы соң кешегә ашарга? Ярый. Әйдә, Ришат, син. Тан сыйфам. Йо, йо, булды, и хәшер, монда мин башладым. Берсе син, берсе син, берсе син, берсе син. Әйдә сыйфа лучше. Йо, Ришат. Әйдә, кайсы ошый? Давай. Тотындың икән инде теге, взялся ходи шахмат. Укырга ярыймы? Юк, башта. Әй, әй, иснәмибез. Иснәмибез. Ничек инде иснәмибез? Иснәмичә кирәк. Ну, җегет, бәхетле син. Менә бу кефир. Кефир, әйе, кефир диелгән, чынлап та әнә кефир дип язылган. Ага. Ну, җегет. Так. Без бу уенны бер уйнаган идек, бер кем беләндер, име? Миңа гел җайлы рәхәтләренә эләгеп барган иде. Бүген уңыш синең яклы бугай. Әлбәттә. Күкәй эләгергә мөмкин. Ярар, әйдә, мин исәп тә тормыйм. Уксусмы? Ужас, уксус. Ярар, уксус кислотасы түгелдер дип ышанам инде мин. Иснәп торма, сразу, әйдә, хоп. Ришат, әйдә, киттек. Нәрсә? Ну, чили белән. Дөрес. Дөрес. Соус чили дигән. Но мин яратам. Бары синеке лучшерак әле уксуска караганда. Әйе, әйе. Ну, балыклар ашамлыгы это. Балыклар ашамлыгы, все. Ә! Балыклар, балыклар ашамлыгы нормальный минем өчен. Мин бит йолдызлык буенча балык. Ә, мин тоже балык, ну. Ансы туры килгән әле. Так что, кая әле ул? Мәле. Е, е, е. Эчеп куй. Ярар, әйдә. Ярар, без куркак җегетләр түгел бит, без бит. Батыр җегетләр. Беләм, беләм моның нәрсә икәнен, ха. Барып кына җитмәде. Ну, ашап китте. Нәрсә әле бу? Беләм бит, кара исемен оныттым, а? Соус та түгел ул, соус. Басуда үсә инде ул. Әйе, арыш дисәң. Бодайның бер төре. Гречка. Карабодайның, карабодай, карабодайның суымы, согымы, боткасымы, нәрсәсе? Закваскасы инде. Ә, закваскасымы, нәрсәседер. Ага. Вот, әйе, әйе. Менә гречка әйтәм бит. Кара, карабодайны әйтәм. Карабодай. Әйбәт булды монысы. Так. Синеке. Монысы субагай. Әйдә. Әйдә әле. О, нормально, нормально. Куркыныч түгел. О. Нәрсә? О. Түзәрлек. Көлгән идем миннән. О. Укыма, укымыйча гына, нәрсә? Белмәдеңме тагын эш? Юк. Кухняда аш бүлмәсендә аны гел кулланалар хатын-кызлар. Камыр ризыкларын пешергәндә бераз теге гасит итәләр дип. Тамак чайкалар әле аның белән. Йортларда ярый. Нык таныш Дүрт хәрефле генә. Менә кухняда нәрсә бар инде? Ике әйбер инде анда ак төстә. Берсе тоз, берсе. Ну, берсе тоз, берсе. Ну, кухняда ике әйбер була бит инде. Берсе тоз, берсе ак төстә. Порошок. Со. Со. Сода. Сода инде! Гап-гади сода. Кара танырлык түгел. Юкмы? Юк. Аның тәме әллә бик юк бит инде. Ну, тәмсез нык. Эчеп карама. Жескачмы? Юк, чатыр бик эчә. Уксустан соң эчәсе килми. Прям мин баш. Әйдә, кайсы сиңа, кайсы миңа? Мин сайласам, берсе сиңа, берсе миңа. Балыкны жуган суы дип аңладым башта. Балык жуган су. Ришат. Юк, син бит гастрольләрдә җөрисең, капчыкта менә аласың компот. Була кабер чакта. Бу ашыйсың. Ну, исе килмәде, мәсәлән, Тәме әйбәт. Әйдә, Ришат, болай эшлибез. Әйдә, менә хәзер минеке, син миңа бирәсең кайсындыр. Менә болар сиңа дип. Ә икенче сиңа калачак. Монысы сиңа давай. Монысы миңа, все. Шедер ашказаны минем нәрсәдер бүген әллә ничек башлады хәзер. Шоки бераз гына. Май бит бу. Сыек маймы бу? Мин яратмаган әйбер менә сыек май. Ә мин синнән көләм, егет. Әйдә, әйдә, карама, карама. Что-то моның исеме. Бу йомырка точно. Тукта, тукта, я. Син үзең белән миңа бирдең дигәнсең. Әйдә, все, шал. Да. Залпом. Менә иң яратмаган йомырка. О. Бир әле миңа да, миңа да бир әле, брат. Чё-то мин йомырка дип уйладым башта. Тәмле. Ахырдан хоть нормальный әйбер булды. Нәрсә булды, нәрсә бу? Алма су, согы. Тизрәк. Майдан соң алма согы эчеп куясы килә. Рәхмәт. Ну, без барысын да белдек кебек. Шуның белән безнең бирем. Хаман авызны яндыра әле борыч. Борычмы, содамы? Борыч. Кая, кая, әйдә ачып күрсәтик әле, карыйк әле. Кайсы булды әле ул борыч? Менә кефир эчеп куя аласың, яндырса. Синең кефиры. Бу мени чили? Әйе. Ә ни яшел төстә соң? Белмим. Белмим. Миңа барсы да нормаль эләкте. Кефир эчеп куй. Все, шуның белән бүгенгә безнең шул түгел инде монысы да. Чәнечке бир әле. Чәнечке. Так. Бер проба ясап карыйк. Аларасың син. Мин бераз гына, кстати, шулпасын кайда чыгарсаң да була теге. Шулпасы бетсен өчен. Бәрәңгесе пешкән. Пешкән. Әйбат. Итен кагып карыйбызмы? Әйдә әле. Әгәр дә ите пешкән, ну, ите, бәрәңгесе пешкән, ну, ите дә пешкәндер дип уйлыйм мин аны. Без бит белмибез рецепт нәрсә булырга тиеш, чынлыкта нәрсә булырга тиеш. Пешкәнме? Ну, минем уйлавымча, нишләптер барыбер тозы азрак кебек. Бәлкем тозын өстәп җибәрербез. Алайса сине гаепле калдырып булмас бит инде үзең монда тоз салып. Да, тозлырак булса, генә. Бик күп итмибез, җитә. Бераз суы, шулпасы кайнап чыкса, менә сулары. Бу инде булды дигән сүз. Хәзер дегустация. Менә бу тозлау, борычлау, теге специи сибәсең бит, әйеме? Әйе, әйе. Мин шуны менә без моң дигән сүзне тәрҗемә итә алмыйбыз бит инде. Әйе. Менә мин шуның белән бәйлисе килә. Шул сүз белән. Борычлау специяләр белән салганда, менә җырның да шулай. Бар ризыклар пешеркән була, но специясе җитмәсә, нәрсәләр җитми. Моңы җитми теге. Моңы җитми. Әйе. Моңы җитеп җитмәгән моның. Хәзер җитәчәк, җәмәгать, барысы яхшы булачак. Әйдә, моңлы дигәннән, ну, бер ике җыр ни синнән, бер хотя бы бер җыр. Ике мең. Ярар, ике түгел, ярар, бер җыр, бер җыр. Әйдә, менә хәзер синең күңел халәтеңә туры килә торган, соңгы вакытта бик матур җырларны тагын ишетәбез, күреп барабыз Инстаграмда, әле бу Сула, Сула дип атала синең. Яңа җыр. Яңа җыр, яңа программалар шулай атала түгелме соң? Әйе, Сула. Сула дип атала. Авторларын әйтеп узыйк. Халыкта бик яратты ул җырны. Быелны ике җыр җырлыйм Гүзәлиянең җырын, Сула дигән җыр булды безнең. Сөю гөле дигән яңа җыр, шулай ук Марсель Закиров, Миләүшә Әфләтунов сүзләренә. Анасын төтеннәргә төзүләр дигән яңа җыр. Бу җырны Нияз абый Җәләлов миңа бүләк итте, рәхмәт. Шуннан инде Менә сиңа бит. тагын башкорт халык җыры әзерләдек быелны, Кара юрга дигән, бик кызык. Аннары концертта гомумән күп яңа җырлар. Быелны 20-дән артык яңа җыр, шуларның 15-е бер концерт программасында. Безнең концерт быелны ике бүлектән тора. Икенче бүлек беткәч, безнең элекке җырлардан концерт по заявкам башлана. Теге тамашачылар яңа җырларга гына риза түгел, иске җырларны да бары җырлап торалар. Әйе, җырлаттылар. Шуңа күрә безнең концерт 3 бүлектән тора быелны дисәк тә була инде. Шуңа күрә бик кызык, бик күңелле. Нәрсә җырларга да белмим, җырлар бик күп. Хәзер күңел халәтеңә туры килә торган. Шул Суланы җырласаң була. Башкорт халык җырын да җырласаң, бер куплет, бер кушымта, куплет кушымта. Ничек күңел халәтең менә хәзер? Нәрсә җырлар? Менә бу ризыкны күргәч. Так, о, Булат, бәрәңге җырын җырлыйсы килә башлады. Әйсә, тавыклар турында җыр. Андый җыр юк репертуарда. Ай, угрыма тор тояңны да алар бит юргам, кырасна тор ялларыңны укалар бит юргам, өстеңдәге һылыңны төшерсәле юргам, өстеңдәге һылыңны төшерсәле юргам, айт кара юргам, тайт кара юргам, айт кара юргам, тайт кара юргам. Ай, башымдагы йөгәнемне Төсле көмешләр бит юргам, кара керпегеңне нагышлар бит юргам, өстеңдәге һылыңны төшерсәле юргам, өстеңдәге һылыңны төшерсәле юргам, айт кара юргам, тайт кара юргам, айт кара юргам, тайт кара юргам. Слушай, мощный җыр булды. Әйбәт, әйбәт. Нәрсә турында булды монда? Юрган, юрганны, юрган турында иде бу. Юр, юрган яисә юраганмы? Юрган. Айт кара юрга, айт кара юрга. А, юрга кайт, авылга кайт. Юргам, юргам. Ат. Ә, кара юрга, кара ат. Ә, мин юртак дигәнне беләм. Теге юрттырып йөри торганы бу инде тиз йөри торган ат. Юрттырып. Без бу номерны шулай шулай мощный итеп ясадык. Быел анда бөтен башкорт рухы белән сугарылган, бөтен орнаментларына кадәр, костюмнарын, биемнәрен, биюләрен, җырлар, бэк-вокал, шундый саунд бик кызык бара. Һәм инде менә концерт программасы һәрвакыт гел ниндидер үзгәрештә бара. Илһам абыйның җыры шундый салмак, Әдрән диңгез шундый. Һәм инде Кара юрга башкорт халык җыры. Мин хәтта шунысын ачыкладым, Илһам абыйның репертуарында башкорт халык җырлары да булган икән. Моның өчен ишеткән юк иде. Булгандыр. Азаматны бик матур җырлый. В общем, нык кызык. Все. Өч көнегә дә концертка килә. Ничә косында 5 көн? 5 көн. 5 көнгә дә килергә кирәк булачак болай булгач. Алар берсе яңа елларыннан соң инде күчте шул вакытка җәмәгать, кемнәр әле ишетеп өлгермәгәннәр. Ноябрьдә концертлары күчте хәзер гыйнвар аена. 11 январьдан. 11-дән башланып, менә шулай китә инде төзелешеп. Яңа елдан соң. Чөнки без коллегаларның концертларына йөрергә яратабыз, менә гаилә белән. Әле синекен күргән юк. Алла бирсә. Махсус чакырып калам. Сөйләштек. Рәхмәт. Я, шуның белән безнең җәмәгать дегустация ясар вакыт килеп җитте. Әйдәгез, ясыйбыз дегустация. Шулай итеп, дуслар, дегустация ясыйбыз. Ришат белән без пешергән ризыкка. А, тукта, туктале, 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 апаем. Сез шулай эшләр бит, апаем. Нәрсә килеп чыгарга тиеш башта? Күрсәтик инде. Так, Ришат, кәефеңне төшерәсем килми, конечно. Инде кәеф бераз кырылды инде моны күреп. Әле күрдем менә. Та-дам, та-дам. Анда пюрем? Бу гомумән монда бу болар ни, беләсең ничек эшләгәннәр дип аңладым мин моны. Башта бәрәңгесен дә тавыгын да кыздырганнар, пешергәннәр дә, аннан соң менә бу соусны күп итеп салганнар монда, күп безнең соус. Азактан, әйе. Нишләптер азактан салганрак. Шуңа аграк, ә безнең Безнеке тәмлерәк бугай. Ну, безнеке тәмлерәккә охшаган. Ну, тышкы кыяфәт буенча без инде моны белеп кермәгәнбез. Әйдә, кап карыйк әле. Ну, тәмле килеп чыккан. Слушай, тәмле бит бу. Миңа калса, безнеке тәмлерәк тә әле. Тегесен общагыша. Общагада мондай бер ләксә әле. Ты что? Король, без онытып киткәнбез. Ашый башлаганбыз. Хәзер съемка бетә. Ришат безне ашап бетерәбез. Бераздан икмәк табабыз да. Кечкенә икмәк булса да. Бер табага карыйм, бер сиңа карыйм. Җиңмәдең, конечно, теге тышкы кыяфәте буенча. Тышкы кыяфәте буенча. Но! Но! Дип әйтергә Мин кирәк. икмәк яратам. Ә? Икмәк яратам. Яратасыңмы? Яратам. Әниең яратамы? Ярата. Менә Карамалы Гөбәй авылында үскән тавыкларның йомыркасыннан сытып, әйме? Шуңа теге Карамалы Гөбәй тегермәннәрендә тарттырылган оннар белән кушып, болгатып, кыймаклар пешереп, безне җәй аенда каршы алырга язсын Розалия апага. Ну, аңарчы сынау узсын иде ул, сине сыйласын башта, шулай бит. Сездә гаиләсен сыйласын. Ияләшсен әзрәк. Ияләшсен, әйе, кулы ияләшсен бу табага. Диаметры моның зур күренә, аның бар әле кечерәк диаметрлы, мин махсус зур диаметрлысын сайладым инде, чөнки мин үзем дә шундый табиб, табиблар, кыймакларны яратам. Розалия апа, бу сезгә яме. Менә иҗатын гөрләп барсын, чөнки кешенең менә ир-ат кешенең, хатын-кыз ир-атның иҗатының гөрләп баруында, тормышының җайлы булуында әти-әниләр белән мөнәсәбәт ята икән нигезендә. Без күреп торабыз, сезнең әти-әниләр белән мөнәсәбәтләр бик яхшы, бик үрнәк гаилә, бик матур гаилә, дус тату гаилә, менә шулай барсын. Чөнки анда Матур мөнәсәбәт булганга, синең иҗатың гөрләп бара, синең иҗатың гөрләп баргач, тамашачылар җан азыгы алалар, җан ризыгы алалар синең концертыңа килеп. Шулай бит? Менә барысы да синең гаиләңә барып ташлый. Рәхмәт, рәхмәт. Шуңа күрә мин күбрәк сиңа түгел, менә әниеңә тапшырам, яме? Менә бөтен тамашачылар исеменнән, минем уйлавымча, безнең коллектив та каршы килмәстер дип уйлыйм. Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге менә Тренд Style линияле табаны тапшырам сиңа. Ни өчен бу таба? Бу таба башка табаларга караганда 5 мәртәбә озаграк хезмәт итә. Моның өслеге дә каты. Бу бик тиз җуыла. Монда майда артык күп кирәк түгел. Бер-ике тамчы тамыздың рәхәтләнеп коймаклар кыздырырга була. Шуңа күрә бу сезгә хезмәт итсен. Бу беренчедән сиңа. Рәхмәт. Әгәр дә Уфа хәзер Башкортстан безне карый икән инде, Карамалы Гөбәй фирменный магазинлар сездә булмаса, интернет аша заказ бирегез, сезгә дә китереп бирәчәкләр. Яисә Ришат аркылы заказ бирәсез, ул монда Казанга керә дә инде. Павлюхин урамы 114 адресыннан кереп ала әлеге берләрне кирәк булса. Багажнигы зур, төяп кайтыр. Грейфер Зорга 11Б адресы буенча урнашкан кибете, әйе, Мусин урамы 23Б, шулай ук Ленинградский урамы 27 һәм дә инде бар әле Царевода. Бер һәм Кукмарада бар кибетләре. Рәхмәт, рәхмәт. Монсы сиңа әле бу гына түгел, тагын безнең бүгенге чыгарылышыбызның спонсоры булган. Әйе. Теге ООО Торговый дом Имиз дибез инде. Сиңа шулай ук әлеге бүләкне тапшырырга кушты. Син беләсең аның нәрсә икәнен. Бу хәләл алкогольсез эчемлек Эмиз дип атала, эликсир молодости и здоровья. Һәрвакыт шундый яшь булып калыр өчен. Шулай ук нәрсә, минем уйлавымча, кайтып җитсә, кайтып җитә инде Карамалы Гөбәйгә. Кайтып җитмәсә, үзең куллансаң да була. Чөнки бу бик яхшы менә әлеге чорда теге вируслар, әйберләр дибез инде, салкын көйләр вакытында иммунитетны бик яхшы ныгыта торган эчемлек. Бу әлеге эчемлек дип әйтәбез инде без. Иммунитетны да ныгыта, кан басымын да яхшырта, хәтерне яхшырта, тагын бик күп авырулардан да дәвалый. Әйткәнемчә, виноградтан ясалган алкогольсез эчемлек Эмиз. Тулырак мәгълүмат 88 444 09 37 телефон номеры буенча. Монсы да сиңа, яме? Менә таба белән бергә. Рәхмәт бик зур. Всё, синекеләр. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Инде тамашачыларга үзеңнең матур теләкләреңне, җылы хисләреңне ирештерә аласың. Рәхим ит, Ришат. Инде мин форсаттан файдаланып һәрвакытта да шундый мөмкинчелек булганда рәхмәтемне генә җиткерәм үземнең тамашачыларыма. Чөнки сез булмаган булсагыз, минем иҗатым шундый дәрәҗәләргә менмәс иде. Мин сезне бик нык яратам, хөрмәт итәм, сезгә хезмәт итәм. Зур рәхмәт, Булат, сиңа, мине шушында чакыруыңа. Рәхмәт килгәнеңә. Бик әйбәт тапшыру, аны халык бик ярата. Киләчәге дә зур булсын, бөтен сезнең гаиләгезгә. Иҗат бәхете телисе килә, гаилә бәхете телисе килә, балалар бәхетен дә күреп яшәгез. Иң изге теләкләрем барыгызга да. Рәхмәт. Рәхмәт, Ришат. Син инде минем гаиләгә дә матур теләкләр теләгәч, уйладым, уйладым да тагын бер бүләк тапшырырга булдым әле. Менә бу Эмизның пастасы да бар икән, виноградная паста дигән. Әй, монысы да сиңа булсын, яме? Рәхмәт, рәхмәт, дустым. Менә инде матур теләкләр теләгәч, кешеләргә, безгә теләгән матур теләкләрем үзеңә меңе белән әйләнеп кайтсын инде. Концертларыңны шаулатып, гөрләтеп үткәрергә язсын. Дуслар, ә без тәмле көрәшебезне һәр атна саен күзәтеп барабыз ТНТВ телеканалында. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.